милләттәшләр, ватандашлар! Бүген Мәскәү шәһәрендә бәйрәм. Кызганычка каршы, икенче тапкыр гына бу фестиваль Мәскәүдә уздырыла. 12 ел ул Казанда матур итеп узды, бүтән шәһәрләрдә узды. Шуңа күрә менә мин бүгенгесе Казанда күрдем фестивальне, Финляндиядә фин татарларының ничек сезнең фестивальне кабул иткәннәрен күреп кайттым, елап торганнарын. Шуңа күрә менә әйтәсе килә, мәскәүлеләр исеменнән, чөнки безгә күп кенә сораулар килә. Кайбер шундый зур вакыйгалар алар Мәскәү халкы өйрәнә башлады. Август аенда безнең Татарстан көннәре матур итеп уза. Значит, мәчет янында безнең Размадан шатырында матур итеп халык өйрәнде килергә. Аннан соң безнең матур итеп Мәскәү халкы өйрәнде үзебезнең бөек дирижерыбыз Фуат ага Мансуровның фестиваленә килергә. Шуңа күрә ышанып каласы килә, менә бу ноябрь ае безнең Мәскәү шәһәрендә сезнең фестиваль көннәре булса, һәр ел саен без бик шат булыр идек. Чөнки бу иң матур фестивальләрнең берсе мондый бөек шәхесләр белән. Чөнки сезнең бу фестивалегез безнең җиребезгә, халкыбызга бик күп талантларны бүләк итте. Чөнки менә бу 11 ел эчендә сездән аркылы узган меңәр талантлы яшьләр, алар бүгенге көндә иң матур сәхнәләрнең түрендә эшләйләр. И аннан әйтәсе килә, сезнең менә бу инде бүгенге бәйрәм халыкка сез ярдәм иттегез социаль проект итеп, чөнки күп кешеләр белмидер инде, Мәскәүдә, ну, авыр заманнар да бар, пенсия дә әз. Шуңа күрә менә бу фестивальнең җитәкчеләре 300 билетны безнең Мәскәүдәге милләттәшләребезгә бүләк итеп китерделәр. Олы балалы, балалы, күп балалыларга, олы яшьтәгеләргә, пенсионерларга 300 билетны алар Сезгә бирделәр, шуңа күрә бик зур рәхмәт. Шуңа күрә безнең бу бәйрәмнәребез булсын, шуңа күрә менә бүгенге Мәскәүдә башлыйбыз бу рәхмәт халкына. И бу традициягә әйләнеп, ноябрь ае Магаповның бәйрәм көннәренә әйләнсен Мәскәүдә. Алкышларыгызга. Чәчәкләр сезнең.